Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. НТР kanalında siz gün teması tapşırın karayısız. Studiyada alıp barışı men Gülnaz Kaşayeva. Bugün bizning tapşırığımızın konağı Мәскәүдән келген милләттәшебез. Андагы Татар штабының җитәкчесе Рөстәм Фәйзулла Җәмәлиев. Хәерле кич, исәнмесез. Быел безгә, безнең якка нинди яңалыклар алып кайттыгыз, Рөстәм әфәнде? Мин 24 ел менә хәзер Мәскәүдә инде. Мин монда мәктәп бетергән, минем монда дуслар күп, минем әни монда тора. Шуңар инде менә без җәйкене барыбыр менә монда сагынып инде Нижнекамскига кешеләр белән исәнләшеп, аралашып инде шулай итеп без һәр елны киләбез. Менә сез Мәскәүдә Татар штабының җитәкчесе. Анда ничә кеше саны бар һәм кем алар? Безнең хәзер 3000 активист бар, и без хәзер җылга үткәрәбез 100 чара. Менә бу пандемия әзрәк безгә инде мишат итте инде менә, абылай менә 100 чара без җылга үткәрәбез инде. Меценатлар кем сезнең? Безнең менә баштук әле 24 ел штаб кырында шундый коммерческий структуралар барлыкка килде. Менә шуларның аларның безнең инде теге күстимәсен булай теге расходлар ниләр инде, онсын безнең андый проблемалар юк. Менә нинди чаралар, нәрсә без аны баштан ук җыелышып сөйләшәбез дә, менә алар аны финансировать итә инде. Чаралар дисез, ул нинди чаралар? Мәсәлән, менә чаралар алар безнең менә штабта күп оешмалар хәзер барлыкка килде. Менә бер татар мафия дигән, алар өстәлгә уйнап инде шул мафияны татарча уйнап, татарча сөйләшәләр. Менә алар 600 кеше, менә алар һәр атна сайын җыелалар. Вот безнең менә теге Гиппократ, менә студентлар, медик, табиблар, ниләр алар инде җыелалар бер атнага, бер тапкыр 2 атнага менә шулай тоже җыелалар инде. Менә шундый чаралар күп, чаралар түгел, оешмалар күп безнең штаб кырында инде менә. Җыелышып уйныйлар һәм фикер алышалар. Фикер алышалар, ул бит танышалар, шунда дуслашалар, өйләнәшәләр. Без менә җәйкене инде алар басуларга, урманнарга, походларга баралар инде. Шуңар безнең менә бик яраталар яшьләр җыелып менә куй берсе татарча сөйләшмәсә дә безнең бик җырларга яраталар. Менә татар җырларын барсы да җырлайлар, бик яратып инде. Безнең бит Мәскәүдә татарлар Татарстаннан гына түгел. Безнең менә Нижгар мишәрләре инде, Пенза, Ульяновск, Самара, Сибирские татарлар инде менә шундый. Менә алар да бик яратып җырлар җырлайлар инде җыелып. Вот. Мәскәү татарлары безнең республикада яшәүче татарлардан аерыламы? Дөрестән әйткәндә менә ул теге өйләнәшә башласалар инде, никях, ничектер безнең менә кызлар, безнең җегетләр өйләнәсе килә инде барыбыр. Аермасы бар инде, теге менталитет дигән нәрсә бар бит инде. Ничектер теге Сергач, Пенза, алар әзрәк теге авылча инде. Безнең инде татарлар менә студентлар Казаннан, Чаллы, Нижнекамский, алар как шәһәрдә торган шундыйрак инде. Минемчә инде мин теге патриот булгач инде үз безнең земляклар миңа уйласам безнең теге ныграк идеология, патриотизм бездә күбрәк инде дә. Менә милли жактан алсаң, милли жактан ифтарлар үткәрү, ураза тоту, анда Нижгар, Пенза, Ульяновский аларның ишләрендә ныграк милли хисләр бар. Алар ныграк менә ничектер бирелгән инде шулай. Алар күбесе намаз укыйлар менә. Шуңар алар ул жактан алар көчлерәк инде. Менә очрашканда алар һәм сез алар белән бергәләшеп нинди телдә аралашасыз? Без кич буе аларга әйтәбез: "Әйдәгез татарча сөйләшәйек. Әйдәгез татарча сөйләшәйек." Башта башлайбыз да татарча, урысчага күчәбез. Аннан соң тагын башлайбыз татарча, тагын урысчага күчәбез. Аннан соң инде баян булгач, җырлар җырлгач, без җырлар татарча гына җырлайбыз. Татар телен өйрәнүче оешмалар юкмы анда? Бар безнең менә, бар безнең анда. Күпсе хәзер интернетта өйрәнә, күпсе кеше таба инде. Но бит ул татар телен өйрәнергә аңар ничектер иштән шундый хыял,
хис, рух, иманлык кирәк аңарда. Менә ул кеше аңларга тиеш аның кирәклеген. Ул аны жараттырга тиеш менә. Жараттырып менә кирәклеген аңлап, менә шулай иттереп кеше аңлагач кына аны аннан соң белә башлай инде менә. Абылай мин татар телен өйрәнәм әле дип ул как-то ничектер ул бик бармай. Башта ул өйрәнә башлай да, ташлай да менә. Ул менә иштән аны менә баш белән, йөрәге белән шуңар бирелеп, уйлап аны хыялланып татарча сөйләшәм дип менә, татар телен беләм дип менә, шундый милләтне яхшы беләм дип менә, шундый фикерләр белән ул сөйләшә башласа. Хөрмәт итүдә бит ул, әйме? Монда инде ул борынгы заманадан килгән безнең гореф гадәтләр күпне. Анда инде менә әти-әнине хөрмәт итә, зур кешегә инде. Менә күп авылларда Татарстанда әйтәләр абый, опа дип эндәшәләр инде менә, значит, исем әйтмәенчә инде. Ул менә бездә ул канга сеңгән нәрсә инде. Әткәй. Әткәй инде. Татар телен саклап калырга нинди киңәш бирәсез? Татар теле саклау буенча менә без 24 аны белән ел шөгырьләнәбез. Менә шул инде сөйләшергә кирәк күбрәк. Менә күбрәк сөйләшеп, менә аңлатырга кирәк. Татар теленең матурлыгын күрсәтергә кирәк. Менә урысча әйтәләр, привлекательность диләрдә. Менә татар телен кирәклеген белгертереп, жараттырга кирәк менә. Ул кирәк менә яшь бер бала туды, да? Туды. Әти-әнисе татарча белмей. Менә аның беренче сүзләре татарча булсын. Беренче әкиятләр татарча булсын. Беренче сөйләүләр аңар татарча, менә берәр әбиләр шуңар бик кирәк инде бүгендә. Менә аның теле татарча ачылсын бердән, аннан соң инде 3 яшьтә, 4 яшьтә, 5 яшьтә ул татарча уйлый башласын. Ул иченнән мин татар дип гырылланып, шуны уйлап, шундый аның хисләре булырга тиеш менә. Мин татар, кем мин татар? Нәрсә белән мин аерылып торам, кем минем булган әбиләр, бабайлар, нинди татар теленең киләчәге бар дип, менә уларны яшьтән үк сөйләшергә кирәк менә. Әти-әнидән тора бит инде. Бу әти-әнидән тора, бердән әти-әни кой бер чакта оны уйлап бетермәй. Илештә күп булалар. Монда бик күп хәзер зур монда инде менә кирәк эшләргә воспитатель, детсад воспитательләргә да, значит, онсы менә воспитательләрдә бик күп тора хәзер. Оннан соң мәктәпнең укытучыларыннан тора. Хәзер андый замана хәрефләрне өйрәнегез дип, андый замана үтте хәзер. Хәзер кирәк хәрефләр өйрәнгәндә кирәк аларның ишләренә, башларына хуш шул хисләрне аларның уятып, шундый фикерләрне аларга кертеп, татар, милләт, сез кирәк нәрсә булачак, менә шундый теге гел сөйләшүләр шундый булырга тиеш менә. Без аны атайбыз инде программирование түгел бу, но бу инде шундый объяснение. Менә без һәр кичне шул яшьләр белән инде менә 100-150 тапкыр аны кабатлап, сез татар, нәрсә була, нәрсә булды, менә шулай итеп без шундый сөйләшүләр алып барабыз инде. Сез әле Рөстәм абый хәйриячелек белән дә шөгырьләнәсез. Сезнең ярдәмегез белән Туган як газетасы 25 кешегә киләчәк. Менә хәзер күп шундый сүзләр, гәҗит кирәкми, гәҗит кичәге көн, әйдә гәҗитне онытайык, укымайык, бүтән бастырмайык дип дә. Менә без елга бастырабыз 16 000 гәҗит. Менә былтыр 100 еллык Татарстанга әле өстәп 5 000 без ясадык да Татарстан газетен инде. Шуңар менә Нижнекамский 26-нчы шәһәр булды быел. Без аларга ясайбыз льготный подписка менә журналларга, гәҗитләргә, менә Казан изданияларга, менә без ясадык Агрыз, Ижевск, Чаллы, Актаныш. Значит, аларга без тоже менә шул 25 кеше, 30 кеше менә шундый льготный подписка инде. Без аларның квитанцияларны йоштырып инде, алар аннан соң үзләре шул инвалидлар, пенсионерларны табып, шуларга ул гәҗитләрне илтәләр. Безнең Мәскәүдә менә пандемия булды бит инде дә былтыр. И без инде шул теге безнең аксакаллар бар, пенсионерлар, шуларга без инде нәрсә теге кемгә чәй, сок,
күчтәнәш алып аларга менә алар кирәкми. Безгә алып килмәгез, ул безнең бар диләр. Безгә гәҗит алып килегез. Менә без бит сиргач гәҗитен. Без сиргач Нижгар гәҗитләрен яздырабыз. Башкирия гәҗитләре безнең. Бөтен Татарстан, Казан изданиялар, журнал менә Сөембике, Шәһри Казан, Татарстан урысча инде, татарча Идел. Менә бөтен журналларны яздырып, без аларны шул пенсионерларга илтәбез инде. Менә алар шулай аларны көтеп калалар. Хәзер бит яңалык телевизорда да бар, интернетта. Но менә шул теге кешеләр возрастагы, алар менә кулга тотып, аны укып, аның гәҗит исен сизеп инде менә аларның укыслары килә. Шуңар әле гәҗит бер 15-20 ел, әле Алла бирсә аның актуальности зур. Алар, значит, менә без аларны шул гәҗитләрне өләшеп бик куандырабыз инде. Аларны бик көтеп торалар. Менә без аларны җыябыз да Отнага бер 150 кеше безнең бар. Кышларга без өйгә илтәбез инде. Вот. Нижнекамскида без һәр елны гәҗитләр иттерәбез инде. Аннан соң безнең монда бар библиотека Тукая. Менә анда бар шундый гәҗитләр, менә Акчерлак, тагын бар гәҗитләр, кой бер гәҗитләр җитми. Менә аларга чират шунда. Менә берсе укый, алып килә. Менә мин исемнәрен хәзер сезгә барсын да әйтәм, шул менә анда тоже без булышабыз һәр елны инде. Сез Мәскәүдә яшисез, Түбән Камага еш кайтасызмы, сагынасызмы? Ну без еш хәзер кайтмайбыз. Менә без җәй көне кайтабыз инде. Миңа инде Сабан туйларын карасым килә инде. Мин монда мәктәптә укыганда минем әти монда 26 ел генераль директор бытовой обслуживание эшләде. Шул беренче Сабан туйын оештыручы шул. Менә Нижнекамскида шундый зур Сабан туй юк я. Ул аны менә 70 елда инде үзе монда бик оештырып инде, батырларны җыеп инде, шундый масштабный Сабан туй уздыра башлады ул. Шуңар мин аның белән күп җиргәч, бәләкәй чакта Сабан туйларына, минем башларга, каннарга сеңеп калган нәрсәдер инде ул да. Менә мин бу атнада булдым Кызыл Чапчак Сабан туй. Настолько шундый оештыручылар, шундый аның урыны матур. Менә Кызыл Чапчак. Менә җыенабыз без Сабан туйга Ташлыкка. Авылны 10 числода була. Безнең хәзер киләсе халык саны буенча инде. Менә шул мәсьәләдән инде без хәзер менә бардык Ерыклы дигән авылга. Онда без аларга иконнар бүләк иттек керәшеннәргә инде. Тоже минем анда танышлар күп. Шул теге перепись населения турында сөйләшеп алар белән шул иконнар, китаплар бүләк иттек инде. Аннан соң без булдык менә Святой Троицаның большой аты. Шунда да бик күңелле узды, аның менә бик яхшы узды. Шуңар да без инде менә шундый бүләкләр керәшен Сабан туйларына өләшеп инде, шул перепись турында сөйләшеп инде алар белән шундый эш без алып барабыз. Менә быел безнең шәһәребез 55 яшьлек юбилейын билгеләп үтәчәк. Бәйрәмгә килергә җыенасызмы? Ну, минем менә как-то андый бәйрәмнәрдә чакырган җиргә без киләбез. Чакырыгыз, килербез. Алла бирсә. Рөстәм Фәйзович, милләттәшләребезгә сездән теләкләрме камерага? Ну, теләкләр яшьләргә бер теләкләр, теге әтәниләргә бер теләкләр инде менә хәзер бит бу пандемия инде менә ул ниндидер безне барыбызны да үзгәртте. Менә без бит 2 еллык әле андый уйлар, фикерләр безнең юк иде. Хәзер инде без әйдәгез бергәләп без үзебезне саклайык. Дусларны, туганнарны, бабайларны, әбиләрне бергәләп саклайык без. Ну, оралашулар, шурашулар минемчә әзрәк булсын. Да, әзрәк булсын. Значит, бакчаларда рәхәтләнеп жал итеп утырайык. Шул пандемия үтәр ул барыбер, бетер ул барыбер. Ә без сезнең белән сакланып, үз безнең туганнарны, дусларны сакларга тиеш. И менә тагын хәзер менә халык шутлау буенча инде дә әйдәгез барыбыз да күршеләр белән, племянниклар белән, дуслар белән барыбыз да без сөйләшәйек. Безгә сорасалар нинди туган тел диеп, без баштук татар теле дигә кирәк. Значит, татар без язарга кирәк менә. Керәшеннәр, Сибир татарлары,
мишәрләр, барыбыз да бер халык, без барыбыз да татарча булып язылырга кирәк иде. Рәхмәт сезгә. Халкыбызга хезмәт иткән өчен сезгә, милләтебезне үстергән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Ярар, исән булыгыз. Исән булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студия кунагы булды Мәскәү татар штабы җитәкчесе Рөстәм Фәйз улы Җамалиев. Исән имин булыгыз, сау булыгыз.